Ирек хәзрәт, менә бит инде Менделеев каласы шактый үзенчәлекле кала инде, шәһәр. Менә шушы шәһәрдәге дин тормышы турында бераз әйтеп китәгез иде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Шуннан безнең Менделеевс бүген яңарыш юлына басып, нык адымнар белән басып килә, әлхәмдүлиллаһ. Дин ягыннан караганда, инде әлхәмдүлиллаһ, без мөселманнар белән берлектә тырышабыз төрле чаралар белән шушы җирлек халкына тагын да якынрак булырга. Инде менә Аллага шөкер, ниятебез бар. Администрациянең баш җитәкчесе Валерий Сергей улы белән берлектә икенче шәһәрнең үзендә икенче мәчет төзергә. Инде Алла рәхмәтләр яусын Валерий Сергей улына инде ярдәм кулын сузган өчен. Икенчесе инде менә шушы төрле чаралар белән менә әле узган атнада гына оештырган әниләр өчен махсус бәйрәм. Менә хәзер декада инвалидов башлана, инде инвалидларны чакырып аш мәҗлесләре оештырырга. Инде Аллага шөкер, авылларыбызда дагы мин үзем тырышам шәхсән барып, авыл халкы белән берлектә мәчетләрдә дини дәресләр, сабаклар бирергә халыкка өйрәнү теләүчеләр әлбәттә бар. Һәм бүтән районнар белән чагыштырганда әлбәттә әле Менделеевскийның дин ягыннан мин әйтәсем килә. Әле күп районнарны куасы бар. Мин инде максат итеп куям Мамадышны узып китергә. Менә бит Ирек хәзрәт шушы Менделеев каласында төрмәләр дә бар бит инде. Шушы төрмәләрдә шактый гына мөселманнар да утыра. Менә шушы мәхбүс мөселманнарга игътибар бармы? Әлхәмдүлиллаһ бар. Без инде мөфтият тарафыннан ураза гаете булсынмы, курбан гаете булсынмы, шушы мөселманнарга тырышабыз, андагы мөселманнарга тырышабыз бәйрәм ясарга, курбан ите белән ризыкланырга һәм әлхәмдүлиллаһ мин шәхсән үзем дә киреп, шундагы мөселманнар белән әңгәмә кырырга тырышам. Менә колония поселение дагы бар андәрәттән, анда барып, инде шушы Аллаһ субханаһу ва тәгаләнең аны тану, шуннан дагы шушы дөньяга карашны үзгәртүе турында сөйләшәбез. Һәм әлбәттә менә дин белән бергә аяк атлаган вакытта ике дөньяның бәхет сәгадәтенә ирешүне, хәтта шундагы утырган менә бер егет тә генә миңа шаккаттырды. Хәзрәт син сөйләгәннән соң ди күзләрем ачылды, дип әйтәм. Нәрсә сөйләгәннән соң дигәч, ул әйтә, син бит сорау бирдең ди. Как ты Аллаһ с нами разговаривает дигәч, мин аны турында биллаһи ди уйлаганым да юк иде ди. Монда ди син ди аңлатып биргәннән соң ди чыннан да менә башымды аязып киткән кебек булды ди. Рәхмәт бик зур дип итеп күз яшьләрен дә агызып алды әле ул үзенә күрә. Менә төрмәләрдә инде шушы намаз укулар өчен бүлмәләр, Коръән китаплары җитәрлекме, тәэмин ителгәнме? Әлхәмдүлиллаһ, безнең менә монда 2 бар мәчет. Мәчеттә бар анда имам. Һәм шулай ук дини дәреслекләр, мөфтият тарафыннан расланган дини дәреслекләр, алар бөтенесе дә анда камил рәвештә китерелгән. Әлхәмдүлиллаһ. Һәм бүгенге көнне дип әйтик инде анда шартлар бар, әйтәсем килә. Инде рәхмәт менә мондагы җитәкчеләргә даңлаулары өчен. Ирек хәзрәт, менә инде шушы Менделеев районында да бер авылында дуңгыз абзары төзиләр дигән сүз таралды. Бу ни кадәр дөреслеккә туры килә һәм халык моны ничек кабул итте? Инде менә бу матбугат чараларында басылып чыкканнан соң халык әлбәттә моңа негатив карады. Чөнки ди исе киләчәк бит дип миңа аптырап килделәр инде алар. Менә Аллага шөкер, бүген мин администрация җитәкчеләренә ишеттердем. Инде Алла рәхмәтләре яусын, алар аны актив кабул итеп, инде якын арада хәл итәргә дип сүз бирделәр иншаллах. Инде без ниятләнеп торабыз, инде шушы җирлектә шушы әлеге дуңгыз комплексының булмавын ниятләп торабыз инде. Ул менә кайда төзергә дип план бар? Аны төзелми, ул безнең Менделеевскийда булган ул комплекс. Миңа ул булган, әмма соңыннан инде ул әйтик застой кичергән дип әйтик. Бүгенге көнне аерым бер шәхси эшмәкәр шуны алу сәбәпле яңадан кабызмакчы булалар, әлеге комплексны торгызмакчы булалар. Менә шул нисбәттән дип әйтәсем килә, яңадан кабатланып китәсем килә инде. Администрация вәкилләре моңа аеруча дагы игътибар белән җәлеп итеп алдылар, кабул итеп алдылар. Инде иншаллах моның ахыры хәерле булып тамамланыр дип ният кылам инде.